Selam Şulpan. Selam dostlar. Ruslan, bu kuruktalarımın indi kişine. Bir tapla tapşırını motorlap tınışlap başlagan yok. Şulpan, men endi bugün şunday hisga to'lgan, bilasizmi? Ishimda shunday nedir, shodlik, turli hislar, o'zimni qo'ygan ishlarga bilgan jo'q, shunday menda. Kayfimda bugün shunday. Alla sevinçli haberin barmı? Бар. Yıl boyuna kütken sevinçli haberim var. Oo, kızı. Selam dostlar. Bugün sizinle Ruslan hem Şulpan bulacakız. Hem bugünkü çıkarılış bir kızıklı bulur gibi tuyulan. Başlayız. Şulpan, mine senin bilen görüşü, dostlarımız bilen, tamaşaçılar bilen aralaşu o'zi bir baxit, o'zi bir bayram bit endi, yemi? Elbette indi Ruslan. To'xtala sen boshingga setimedimi? Sen bugün ortig'i bilan aybat. Mine demak bayram desang endi, kelishasing, yemi? Elbette bayram indi. Bunda endi ishik bo'lirga mumkin. Bo'ldi, bek shab bo'ldi bu. To'xtala Ruslan, sen bizning söylashuvni diktofonga yozib bordingmi? Ayi. Nima uchun? Men sening sirini oshashab, nima tik? Narsa? Tik video yozmadan so'ng, yemi? Ayda. Sabantuylar devam ete. Sabantuy indi bulurga tiyiş eken biz indi bilemiz. Lekin bugün min gadetli bulmagan yana formatdagi Sabantuy. Nişik uluza eken hazır bilermiz. Яңа Сабантуй традицион бәйрәм турында бүтән стереотипларны сындыра. Бу яңадан төрле концепция, яңа сулыш, иң мөһиме заманча һәм яшьләр форматы. Sabantuyda гадәттәгечә төрле үстәханәләр була. Әлеге Сабантуйда искәрмә түгел. Ләкин монда үстәханәләр әзрәк кенә үзенчәлекле. Мәсәлән, монда күннән беләзек ясап була, яисә заманча җәйге шопер ясап була, сумка, татар орнаментлар белән. Шулай ук фестивальдә берничә зона тәкъдим ителгән иде. Төп сәхнә, спортның экстремаль төрләре буенча ярышлар, хореография спектакле, фудкорт, балалар мәйданчыгында Шаян ТВ телеканалы эш алып барды һәм фотозона эшләде. Монда бик зур менә шундый рәсем, әйме? Һәм һәрбер үткән кеше үзенең бер өлешен кертә ала. Хәзер без дә кертеп карыйбыз. Нәрсә эшләргә кирәк? Менә бу әйберне аласыз. Әзрәк кенә бер яшел төсләрне аласыз. Менә кызыл ошатам мин. Кызылны ярар, кызыл булсын. Әйдә, чәчәкләр ясыйбызмы? Әйе, монда, конечно, лаванда полысын. Ой, ә мин кызылны иттем, әйме? Теләсәгез, менә монда... Әйдә, бәләкәй чәчәк кенә ясыйбыз. Әйе, бәләкәй генә кызыл мәкләрне ясарга була. Менә кызылны сәнгәртез белән бергә кушсак, әйе, нәрсә була? Вот, красфиолет туйтыз бар. Әйме, хәзер карыйбыз, ясап карыйбыз. Так. Вот, бик матур. Magic! Английша әйтмәшләй. Бу бит тылсым. Ул сәхнәгә чыккан җәйме? Менә үзеннән үзе, менә ул даже аны аңлатып та биреп булмый. Үзеннән үзе хәрәкәтләнә башлыйсың. Ул синнән китәр иде. Ул синнән китәр иде күптән. Туйдырдым матур йөзең. Туйдырдым явызың. Кызлар, сәлам, ничек кәйфләр? Siz нишлисез бүген? Без бүген бейбез. Бу кем? Бу су анасы. Су анасы. Бүген бей су анасы мындаймы? Казанның уртасында. Сен кабаннан чыкмадыңмы? Әйе, кабаннан чыкты ул. Шәп булды су анасы, шәп су анасы. Қойшан әлі сіз Қазанның ұртасында ялан аяқ бей олар дегізі бүгін гіне. Атап барам қаршы жерлер исән. Қаю кіремлер исән. Қызлар, сәлем, нешік сізге Сабантуй, міне шундай Сабантуй. Сәмісіз,
Темес яхшы. Бик әйбәт. Без менә обычно сабантуйга барган инде. Ул моннан бик отличается дип әйтик инде. Анда более расслабляющую. Обстановкасы бик әйбәт. Яшьләр өчен дидер продвижение дип әйтик инде. Кызлар, ничек сезгә менә әлеге формат, сабантуй форматы? Рәхәтләнеп утырабыз, тыңлыйбыз, бик ошый. Бик ошый көлкедә. Лайтовый шунда әйтик, әйме русча. Рәхәтләнеп утырабыз, да, лайтовый русча әйтсәк, урысча булмый инде, конечно. Инглишчә була. Инглиш. Миңа инде татары главный булсын. Ничек сиңа әлеге менә сабантуй форматы? Очень здорово, что для молодежи такой формат придумали. Именно здесь, в этом парке. Это очень здорово. Хәзер мин Яшә тукталышның легендар параларын айырып басып торам. Бүген алар сабантуйның алып барышлары. Ничек әлеге менә мин дә әзрәк кенә алып барышы кебек хистем үземне. Юк инде бүген сез монда төп өлешне алып барасыз. Ничек менә гомумән сабантуй нәрсә белән аерылып тора әлеге сабантуй? Әлеге сабантуй беренче чиратта үзенең атмосферасы белән аерылып тора. Менә без ияләштек көрәшкә, теге көянтә белән су алып йөгерүгә. Анда бар ул, кстати. Әйе, традицион уеннарсыз булмый. Биредә безнең скейтборд, BMX, самокат, паркур буенча ярышлар, менә алар традицион ярышларда алмаштырып тора. Әлбәттә, биредә башка җырлар, альтернатив татар көйләре. Менә атмосфера монда яшьләр. Һәм менә бу шуның белән дә үзенчәлекледер дип уйлыйм. Чөнки җыйнап та монда яшьләр менә альтернатив музыканы тыңларга килгәннәр. Алар менә шулай рәхәтләнеп, ятып та тыңлыйлар аны, утырып та тыңлыйлар. Менә ничек үзләренә рәхәт, ничек җайлы. Менә шуның белән дә аерылып торадыр бу яңа сабантуй. Заманча әйткәнчә чилит итеп утыра мәшә. Әйе, нәкъ шулай. Менә шулай, шундый сабантуйлар булып кына торсын. Шуңа күрә яшьләр тукталышы мондый сабантуйлар килер, киләчәктә ял итәчәктә. Әйе. Руслан, сен безнең сөйләшүне ник диктофонга яздырдың инде? Шулпан, менә бүген рәсми рәвештә бөтен бәйрәмнәрдән ял итә торган көн. Син моның менә әйтмәкче буласың инде хәзер? Менә син бергәләп безнең видео язмалар төшерүне. Әйе. Үзе бер бәйрәм дидең, әйме? Бәйрәм инде, әйе. Һәм шуңа мин әлеге бәйрәмне ял итәм, һәм син үзең генә алып барачаксың, Шулпан. Руслан була ярамый бит инде. Ярай инде, нәрсәсе ярамасын, Шулпан. Ярай, әйдә булай. Син хәр бер үзең генә алып бар алдыннан, теге авыр эш алдыннан, мин син бер җиргә алып барам. Аннан күтәрен кәефле үзең генә ипләп алып барсын, чөнки мин әлеге бәйрәмнән ял итәм. Син үзең әйттең бәйрәмне. Тыңлыйсың киләме, тыңлатам? Кирәкми. Ярай, карыйбыз. Карыйбыз. Һөнәрле кеше бер кайчан да, бер кайда да югалып калмый дип әйтергә яраталар безнең татар халкында. Һәм бу чыннан да шулай. Без бүген бер кайчан да югалып калмаучы оста куллы яшьләр белән танышырбыз. Киттек. Казан шәһәренең халык сәнгате һөнәрләре техникумы 50 елдан артык белгечләр әзерли. Биредә зәркәнче, керамикадан, агачтан сәнгать эшләнмәләре җитештерүче, рәссам, тукучы, дизайнер һәм башка күп кенә һөнәрләрнең нечкәлекләренә төшенергә мөмкин. Очень много мы всего изучили, очень много разных технологий, и было очень интересно. Хоть и сложно, и физически, и иногда эмоционально, потому что что-то не получалось, что-то приходилось сделать заново, но в целом результат всегда радовал. Здесь мы научились не только какому-то конкретному делу, а и ювелирное искусство, и керамика, и разностороннее получается такое образование. Вот, очень интересно поэтому. Үз һөнәрләренең чын осталары булган егет-кызларга техникум директоры Раушания Сәүбәнова дипломнар тапшырды. Аның сүзләренчә, әлеге уку йортын тәмамлаган белгечләр бер кайчан да югалып калмый. Казан халык сәнгате һөнәрләре техникумы инде елда менә шулай бик матур итеп диплом алган
һөнәрчеләрне, белгечләрне чыгара. Аларның менә эшләрен күрәсез, бер күргәзмә залыгына сыймый. Аларның эшләгән эшләреннән без канәгать. Чөнки biz чемпионатта, WorldSkills'та катнашып киләбез. Безнең студентларның беренче, икенче, өченче урыннарны алып киләбез инде. Рәсәй күләмендә безнең техникум иң яхшы укыту методикасы, технологиялар дигән сертификат белән бүләкләнде. Бу инде нәтиҗәле белем бирүнең тагын бер кат нәтиҗәсе дип әйтер идем. Биредә басып торган егет-кызларның һәммәсе дә сайлаган һөнәрләренә аерым җаваплылык белән карый. Киләчәктә дә шушы өлкәдә зур уңышларга ирешергә дигән максат куя. Мин техникумда укуыма бик шат. Монда зеркәнче һөнәрен алдым. Бу һөнәр бик ошый, чөнки бик иҗади эш. Эшләнмәләр авырлыктан да гади языклар 1-2 атна булса, авыррак эшләнмәләр беренче ай ясаларга мөмкин. Биредә укуларын тәмамлаучыларның диплом эшләрен карап туя торган түгел. Сыйфатлы, зәвыклы һәм матур эшләнмәләрнең һәркайсы аерым игътибарга лаек. Карап торам да нәрсәләр генә юк монда. Чынаяклар дисеңме, зәркән эшләнмәләр дисеңме, кыскасы бүтән нәрсә бар һәм барысында студентлар үз куллары белән ясыйлар. Әгәр сезнең дә менә шундый эшләнмәләр ясарга өйрәнәсегез килсә, кая килергә кирәклеген инде хәзер сез белдегез. Ә без сезнең белән шушы матурлыкта да тапшырубызны алга таба дәвам итәбез. Кемнәрдер гашыйк булган ахырсы? Чулпан. Тамашачылар каршында меңләгән кеше каршында үзеңнең йөрәк хисләреңне ачып җибәрү ул бик зур кыюлык. Ярата, яратмый. Горурланам синең белән Чулпан. Руслан, мен сен шо ярасың, сиңа кызык, эме? Менә минем бер дә кайфым юк. Минем дустым, минем белән эфир алып бармас өчен әллә нәрсә уйлап чыгара. Чулпан, дөрес әйткәндә мин бик каты арыганым бүген. Шуңа әз генә булса да ял итер өчен әлеге бәйрәмнәр белән булган сәбәпне уйлап чыгардым. Нәрсә эшләп арасың син, Руслан? Чулпан, эштә бит көне төне арынганым да юк. Менә үзең дә хәзер күреп торасың да, эшлибез, төшерәбез. Яра, ну эш белән, ләкин бит дөрес ял итә белергә дә кирәк. Бу шу вакыт булса, мин аны ничек дөрес кулланырга икән белмим. Мин бит ял итү буенча эксперт. Беләм инде, Руслан. Тик буш вакытны сарыф итүнең үз кагыйдәләре бар. Һәм моның турында киләсе видеоязмада. Алайса карыйк тизрәк. Карыйбыз. Ниһаять, укулар, сессиялар тәмамланды һәм буш вакыт әлбәттә узынайды. Ә ничек аны яхшы итеп үткәрер өчен безгә Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрының беренче урынбасары Сөләйманов Тимур Җәүдәтович сөйләячәк. Тимур Җәүдәтович, безнең менә яшь тамашачылар өчен нинди киңәшләр бирдегез менә матур итеп, күңелле итеп җәйләр үткәрер өчен? Яшьләр өчен бер генә, гади генә бер тәкъдим актив булырга, чөнки мөмкинлекләр шактый. Безнең бит яшьләр 14 яшьтән алып 35 яшькә кадәр. Димәк, алар өчен төрле мөмкинлекләр булырга тиеш һәм без аларны булдырырга тырышабыз. Әйтик, мәктәп яшьләре өчен, яшүсмерләр өчен лагерьлар, әлбәттә, төрле лагерьлар, аланнар. Менә хәзер вакытта безнең икенче сменалар бара. Ул 34 меңнән артык бала хәзер республикада төрле профильле лагерьларда катнашалар. Ул 138 лагерь менә хәзер вакытта бер вакытта эшләп килә. Аннары җәй буе безнең яшүсмерләр клублары, безнең яшьләр үзәкләре, алар Аллага шөкер төрле районнарда бар. Аларның иң актив чагы иде менә шул 27 июнь көне. Алар миңа калса, менә бер атна дәвамында төрле кызыклы чаралар оештырып, күп кенә яңа яшьләрне җәлеп иттеләр. Анда 14-тә, 18-тә, 30 яшьлекләрдә катнашты төрлечә. Һәм шулай җәй буе әлбәттә чакырабыз сезне катнашырга безнең төрле проектларыбызда. Әйтик, лагерьдан кала безнең зур форумнарда бар. Үзебез дә катнашабыз федераль форумнарында. Безнең бар шундый оешма, ул Татарстан мөмкинлекләр территориясе оешмасы. Ул әйтик, инициативалы яшьләргә үз идеяләрен проект форматында
формалаштырырга булыша һәм төрле форум компанияләрдә, федераль күләм компанияләрдә катнашырга ярдәм итә. Бездә дә менә хәзер вакытта студентлар лигасының форумына гариза бирү кампаниясе бара. Аннары менә кем сезнең кебек журналист булырга тели, алтын каләмгә үз гаризасын туплап җибәрә алалар безгә. Сәләт форумнары, икенче форум әле генә иҗатка багышланган, матур иттереп, менә бүген балалар кайта һәм 2 көннән Сәләт биләр форумына киләләр. Димәк, күп мөмкинлекләр, безгә язылыгыз. Яшьләр эшләре министрлыгының социаль челтәрләрдәге битләренә анда бөтен мәгълүмат бар. Сез үзегез ничек буш вакытыгызны үткәрәсез? Рәхмәт соравыгыз өчен. Буш вакыт юк вакыт. Миңа калса бар актив вакыт эштә, министрлыкта уздырыла торган, бар актив вакыт районнарда, актив вакыт чараларда һәм хәтта өйгә кайтканда да, өйдә балалар булгач, анда да яшьләр сәясәте һәм мин әгәр дә менә эштән кала укырга яратам, андый мөмкинлек булганда, ансы кич белән инде күбрәк спорт белән шөгыльләнәм, әлбәттә, иртән зарядка ясап эшкә киләм. Әйтәләр бит, шунда әйтем дә бар. Әгәр дә бер көндә эшләмим дисәң, үз хоббидан эшеңне яса. Менә мин дә рәхәтләнеп эшемдә миңа калса эштән тәм алып, кирәкле, мөһим яшьләр өчен без проектлар, төрле чаралар уздырырга тырышабыз. Һәм үзем дә яшьләр эшләре министрлыгына килгәнче иҗтимагый эш белән күп кенә шөгыльләндем. Үзем дә катнаштым проектларда яшь кеше буларак. Һәм хәзер дә менә шул эшемне дәвам итәм, инде күбрәк мөмкинлекләр булдырып безнең министр командасында. Рәхмәт, Тимур Җәүдәтович. Сез дә, хөрмәтле тамашачылар, Тимур Җәүдәтович кебек актив, продуктив үз җәйләрегезне үткәрегез. Видеосны карадык. Хәзер нишләргә инде? Икенчесенә күчәргә әле бераз иртәрәк бугай. Элегрәк Руслан белән сөйләшеп вакыт узганында сизенми. Еще раз. Менә видеозны карадык. Хәзер нишләргә инде? Әле икенчесенә күчәргә бераз иртәрәк бугай. Элегрәк Руслан белән сөйләшеп вакыт бик тиз уза иде. Хәзер ул белән сөйләшмим. Сөйләргә икән инде. Ярар инде, ярар. Тапшырудан соң ял итермен. Үзеңә генә бик авырга туры килә, ахырсы алып барырга. Сиңа булышам, аннан ипләп жал итермен. Миңа Руслан авыр түгел. Менә синең үзеңә минем белән сөйләшмичә утыргач, бик күңелсез була башлаган бит. Күңелсезме, миңамы? Юкла инде, Инстаграмга кирип китеп, сторислар туры эфирлар караганда кемгә күңелсез булса инде. Менә хәтта сорашулар уздырылган. Күп кеше иртәдән кичкә кадәр ялгызы гына Инстаграмда утырудан да баш тартмый, алырга рәхәт ди. Шуңа күрә бер дә күңелсез түгел. Аның бит әле нәрсәсе дә бар. Син бит чараларны карап утырганда, менә сторисларны караганда, анда булган чараларда булган шикелле хис итәсең, үзеңә бер кайда барып йөрү кирәк. Әлеге иссе көнне булмаган энергияны битереп, тегендә монда бармыйсың, качтың, телефонны карадың, теләсәң язып та җибәрәсең әле. Кызыкмы инде шул кичкенә генә экраннар аша кешенең күңел ачканын карарга. Ләкин Руслан, син шулай күңел ачырга яратасың икән, һәм энергия сарыф итәсең килми икән. Хәзер без синең белән бер чарага барып кайталабыз. Барып. Бер чылма экраннар аша гына булачак. Ярый, әйдә карыйбыз. Музыкантлар җыелган һәм алар нәрсә иҗат итә икән дип уйлыйсыңмы, дустым? Бу 12-22 яшьлек әле генә музыка, бию, театр өлкәсендә беренче адымнарын ясаучы сәлкешләр. Арт Биләр форум. Биләр җирендә узучы җәйге 6 форумның икенче сменасы. Һәм ул шаккатыра. 9 лаборатория, 9 өр яңа иҗади продукт.
әлеге форум турында күбрәк беләсең килсә, яшьләр тукталышының киләсе атнадагы чыгарылышын карамый калма. Әле яры Руслан бүген мен белән эфир алып барырга булды. Күпме файдалы киңәшләр ишетми калган булыр идең. Шулай. Менә Шулпан, бүгенге бәйрәмнәр булмый торган көнне дөрестән мин япшармын. Ул чыннан да рәсми рәвештә каралган көн шулай чуклана. Әле көндә инде кешеләр пассив тынычлыкны үз эшләре белән үткәрергә тиешләр. Белмим, миңа мондый көн ишан Руслан. Минемчә һәр көн нәрсәдер булса алып килергә тиеш. Менә бүген без синең белән. Без синең нәрсә генә эшләмәдек, кайда гына булмады. Ул бит сабан, сәләт, КВН. Һәм беләсең нәрсә кызык? Нәрсә кызык? Миңа әле һаман нәрсәдер җитмисемән. Менә нәрсәдә җитмәгәчтен имтиханда кайфын яхшыртыр өчен җиткерәсе әйберне беләм. Ул да булса алдагы бик шәп видео язма. Әйдә карап алыйк. Карыйбыз. Үткен акыл, яхшы зәвык, искиткеч юмор хисе, харизма һәм башкаларга охшамаган үзгәлек. Әгәр дә бу сыйфатлар сиңа туры килә икән, әйдә, шаярт. Әйдә, шаярт Татар КВН лигасының финалы республикабыздагы татарча КВН тулысынча үзгәрде. Исеме, форматы, оештыручылары барысы да яңаша. Бөтен Татарстан районнарын һәм Рәсәй субъектларын кулачлаган татарча КВН менә инде 2нче ел зурлап, гөрләп барлык юмор сөючеләрне татарча уенга чакыра. Ә бүген хәл иттергеч этап кем чемпион исеменә һәм 100 000 сум акчага лаек булыр. Нәрсә дип әйтим, бүген финал, бүген бик тә кызык булачак, чөнки инде командалар көчле, командалар әзер. Мондый финал әле моңынчы булган юк дип әйтер идем. Sizin yılını bitirmeyince düğümün должен final. Yıldan соң, Бетереп ташлады инде. Yıldan yıl әйдә шаяртның уровене үсә, ул шулай булырга тиеш тә Ленар. Да, шуңа күрә бу ел менә шундый көчле, бүген менә шундый көчле уен булыр дип көтеп калабыз. Ничек русча әйткәндә настрой, ничек кәефләр, сәхнәгә чыгырга берничә минут кына калып бара? Кәефләр шәп, настрой русча әйтмешле әйбәт. О, көчле булды бу кара. Чыктым аркылы күпер. Әйбәт, җиңергә әзер. Менә сразу анонс дигән чәйтәләр ул киноларда. Спойлер әйтеп куям. Болельщиклар менә бер бомба көтәчәк аларны, бер зажигалка көтә аларны. Сездән бомба көтәме инде алар? Безнең выступлениелар бер бомба көтәчәкләр. Бер бомба булса да булачак минимум. Антитеррор вакытында мондый сүзләр сөйләмә инде. Ярый, бомба булмый. Бүген Сәйдәш концертлар залында 4 финалист көч сынашачак. Зәя Бисе Крәшнәр җыелма командасы, Тука районы җыелма командасы һәм Пынаехали. Булар сайлап алу этапларын ярым финал уеннарны уңышлы узып, иң көчлеләр рәтенә кергән. Залда да жюрилар скамьясында да катнашучылар белән бер сәхнәдә дә артистлар, җырчылар, сәясәт эшлеклеләре, министрлар. Уен кызу, бик кызу булачак. Шаяннар һәм топкырлар командалары бүген үзләрен күрсәтәчәкләр. Менә бу уенда җиңү өчен сезнеңчә иң мөһиме нәрсә? Беренчедән, русча әйткәндә, креативность миңа калса. Һәм инде шул ук вакытта кирәк, менә шушы сәгатьтә, шушы минутта дигәндә везение дә кирәк. Чөнки күп нәрсә вакытында сәхнәдә туа, күп импровизациялар шул ук сәхнәдә туырга мөмкин. Аны алдан хәзерләнеп килсәң дә, иң мөһиме менә миңа калса везение. Зал җанатарлар белән шыгрым тулган. Биредә дуслар, туганнар, райондашлар һәм хәтта узган ел җиңүчеләре башка этаплардан төшеп калган элекеге конкурентлар һәм һәрберсенең дә үз фаворитлары бар. Беренче, икенче, өченче урыннарны кем алыр? Менә без вот менә хәзерге вакытта үзебез дигән әле булай монда букмекерский контора ачарга вот менә исәп. Бүген җиңәчәк Зәя Бисе командасы, икенче Крәшнәр булачак. Или Крәшнәр, или Пынаехали.
Менә шулай. Беренчене көрәшчеләргә дип уйлыйм мин. Аннан соң Килешәсеңме осыга? Килешәм. Икенче Мәскәү, Понаехали. Эчтә Тукай дип уйлыйм мин нишләптер. Тукай или Зей. Зей Эбиса командасы 1.6, Крэшинг командасы 1.6, Москва командасы 1.8 и Тукай командасы где-то 3 тиресе. Ну, темная лошадка тоже. Әйде, шаятның чемпионы 19-ма Крәшеннәр җыелма командасы. Уен тәмам ярты ел барган фестиваль йомгакланды. 2021 елның юмор чемпионнары билгеле. Крәшеннәр җыелма командасы котлыйбыз. Руслан, беләсеңме? Менә миңа синең белән эфирне алып бару үзе бер бәйрәм кебек бит, беләсеңме? Чулпан, нәрсә? Син дә хәзер шома гына эштән качмакчы буласың әллә? Тапшыру бит ахырына якынлашты инде, мәгънәсе калмады. Юк инде, Руслан. Киресенчә, минем менә синең кебек профессиональ алып баручы белән эфирдә зыграк торасым килә. Шуның өчен бәлки без синең белән тагын бер видеозма карарбыз. Әле вакыт бар бит. Чулпан, синнән генә торса, син ул видеоязмаларны үзең дә тамашачылардан да көнне буе каратыр идең. Ну, әйдә алайса, киләсе атна тизрәк җитсен өчен тизрәк сабылашык. Яра, әйдә тизрәк сабылашык һәм тизрәк киләсе атнаны көттик. Дуслар, бүгенгә тапшырубыз ахырына якынлашты. Бүгенгә сезнең белән хисле, хыялый Чулпан иде. Һәм Руслан. Руслан, киләсе очрашуларга кадәр хуш.